мақсатларына ирештеләр. Түрік кафесы ябылды. Исеме онытылмый. Түбән Кама Шамил Садриев истәлегенә багышланган турнир башланды. Әфәрин, НТР хәбәрчеләре Казаннан җиңү белән кайтты. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. Автобус тукталышларында урнашкан кибетләрне читкәрәк күчерәчәкләр. Кайбер урыннарда әлеге үзгәрешләрне Түбән Камалар инде күрергә дә өлгерде. Бу ни өчен эшләнелә һәм нинди максаттан? Алдагы материалда. Шәбие урамында бер урында ике тукталыш тора. Искесе сәүдә нуктасына терәлеп төзелгән, яңасы бер ничә метр читтәрәк урнашкан. Ни өчен булай икәнлеген Түбән Камалар аңламый. Шулай да алар тукталышның читтәрәк урнашуын кулайрак күрә. Халыкка болай яхшырак магазинда. Вообще бы мин бу магазиннарны менә монда остановкада торган магазиннарны убирать итәр идем. Ни өчен? Ну, алар бит инде барбарда мешать итә, монда машиналар килеп тукты, например, монда автобусларга машиналар килеп тукты, и автобуска монда туктарга урын юк. Түбән Кама муниципаль районының Цүлеш һәм архитектура идарәсе җитәкчесе белдерүенчә, әлеге үзгәрешләр шәһәрдәшләр уңайлыгы өчен эшләнелә. Ташларда зур сату нукталары һәм шундук павильон шунда халыкларның басып торуы белекенә урын өчен ул кыен комачаузык туйдыра, шуңа күрә аларны чит керек, айда бірақ құй болмас мекен деп, шушы бірнеше вариантыны қорап алдық. Әйтерге керек, көшіру үшләрі сәуде нұқтасы ішмәкерлері ғисабына башқарыла, һәм тоқталышларына тиешілі дәрежеде тұту да олар қорамағында. Шунысында әйтерге керек, әлігі өзгерішлер барлық тоқталышларға да қағылмай шақ. Юл бұйында сәуде нұқталары, бұл қызмет көртесі көрсәту павильонлары көпліға тиешті бұл. Гүлия Нигматуллина, Айгүл Яблонская, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Яшлек урамындагы 14-нче йортта яшәүчеләр ниһаят максатларына иреште. Оларга тыныч яшәргә кумачау итүче төрек кафесы яптырылган. Ишегендә Түбән Кама суд приставларының мөхөре сугылган тамга ябыштырылган. Исегезгә төшерәм, Роспотребнадзор кафе җитәкчелеген мичтә пешерүне тыю турында кисәтү ясаган иде. Тик тәртип бузу дәвам иткән. Һәм кешеләр турбадан чыккан төтүнгә төнчыгып яшәргә мәҗбүр була. Нәтиҗәдә кафе җитешсезлекләрне бетерүгә кадәр ябылган. Түбән Камалы үзен кыйнаган хокук сакчыларын таныган. Исегезгә төшерәм, Илдар Камалиевны полиция бүлегенә 8 ноябрьдә китерәләр. Кешене кыйнауда гаепләп, бер гаепсез ирне кул куйдыруны таләп итеп берничә сәгать дәвамында кыйныйлар һәм язалыйлар. Зыян күрүче әйтүенчә, ул 2 атна буена хастаханәдә яткан. Әлеге хәл буенча вәкаләтләрне арттыру мәддәсе буенча җинаят эше ачылган. Кичә полиция хезмәткәрләрен Илдар Камалиев белән кара каршы очраштырганнар. Зыян күрүче шуларның өчесен таныган. Әмма гаепләнүчеләр барысын инкар итәләр. Якын арада суд медицина экспертизасын узарга кирәк булачак. Яшәү генә түгел, суларга да мөмкин түгел. Химиклар проспектындагы йортларның берсендә беренче катта яшәүче Түбән Камалы канализация шакшысы исеннән җафалана. Йорт идарәсе хезмәткәрләре бу мәсьәләне тулысынча хәл итә алмый. Алар проблеманы йортта яшәүчеләрдән күрәләр. Тулырак алдагы материалда. Ябабыз. Аннан яр сәгать үтә, бер сәгать үтә, тагын ашам, потому что сулап булмый һава анда. Химиклар проспектындагы 6-нчы йортта яшәүче Озат Фәезов өен иртән дә кичен дә җилләтергә мәҗбүр. Җилләтмәс иде, үйдәге тынчу искә түзеп булмый, һәм мондый мәхшәр инде 4 айдан артык бара. Монда минем зал, монда кухня. Тегендә спальня, менә шушына, шушаша, мин монда астымы подвал. Шушына минем үтә канализация труба. Шуна постоянно парыв. Һәр вакытта батыралар. Су белән батырсалар бер хәл, подвал бәдрәв шакшысы белән тулган. Аның исе белән подъезд да, квартир да тулган. Мондый шартларда яшәү генә түгел, сулау да мөмкин түгел. Бүген мин менә миндә иптәшемдә бер сәгать ламага тагалыбыз. Бер сәгать төнне, потому что онда чаклап булмый. Сасыски. Бер сәгать төшеп алмадык.
Бу квартирда Озат Фәйезов 27 ел яши, әмма мондый хәл белән шырашканы булмаган. Идарәче компанияга мөрәҗәгать итү хәленә оз вакытка үзгәртә. Ир йорт идарәсеннән килүчеләргә ышанып бетми. Мин арбан үзем шунда булам. Алар насыбат кашып итәдә. Бушны түгел электрик насос белән. А калганын да хатын-кызлар җыштырып түгәләр. Ниндер дезинфекцияда нәрсәдер? Хлор сибәләр. Хлор сибәләр дә шуңа бәсәләм. Анасын без монда хлор сибәләр тотабыз. Озат Фәйезов әйтүенчә, иртән монда сантехниклар килеп киткәннәр. Ул үзе дә тиз генә төшеп, хәлне үз күзләре белән күргән. Әмма без килгәндә подвал ишеге юзакка бикләнгән иде. Идарәче компания хезмәткәрләрен озак көтәргә туры килде. Ниһаят, алар килгәч, подвал эченә кердек. Күренеш чыннан да бик ямсыз. Иртәгә төштем мин монда подвалда су иде. Менә монда иде. Иртәгә сәгать 8-нче якка төштем мин монда. Ә 9-нче якка, менә шушында иде. Хәзер менә кимеген. Монда потому что алар тиштләр иде. Лоб белән. Су китә бит үзе хәзер аска. Аска китә, алар нәрсә все равно оно пропитается, все равно запах менә бүтән. Минем квартирада. Вокзальный идарәче компанияң җитәкчесе урынбасары әйтүенчә, 2010 елда канализация системасы тулысынча алыштырылган. Әлеге хәлгә йортта яшәүчеләр үзләре гаепле. Подвалда чистарткан вакытта кыяр, кабачки табыла, буйлы идән чүпрәге чыккан. Без бу проблема турында беләбез. 8-нче көнне сәгать 21:15-тә заявка биргән иде. Аварийная группа чыгып, канализацияны чистартып киттеләр. Бүген подвалда насос урнаштыру планлаштырыла. Сыйыклыкны суыртып алгач, биредә дезинфекция чаралары үткәреләчәк. Бөтен эшләр бүген төгәлләнергә тиеш. Илья Зардинова, Евгений Лызаев, НТР яңалыклары. Түбән Камада Шамил Садриев истәлегенә турнир башланды. Россия күләм бәйге быйыл 7-нче тапкыр оештырыла. Шамил Садриев Билбау көрәше буенча 2 тапкыр дөнья чемпионы булып танылган спортчы, Россиянең ат казанган спорт остасы. Ул 2010 елда вакытсыз вафат була. Спортны үстерүгә керткән тырышлыгын бәяләү, үзен искә алу максатыннан ел сайын әлеге турнирны уздыру карары кабул ителгән. Турнир барышын безнең төшерү төркеме күзәтте. Башкортстан, Казахстан, Мариэль. Быйыл Шамил Садриев истәлегенә багышланган турнирда Россиянең 9 төбәгеннән 200-гә якын спортчы катнашырга теләк белдерә. Башкортстан тренеры Салават Даутов ярышка 5 көрәшче алып килгән. Төбәнгә яңадан килдек. Монда 650 чакрым булды инде. Былтырда кигәндән минең бер Пазылова гүзәл призерша булды, урын алып кайттым. Быйыл да мына үзебезнең күсте ише санап карага. Шамил Садриев истәлегенә багышланган турнир 7-нче тапкыр үтә. Бу шәхес Билбау көрәше буенча 2 тапкыр дөнья чемпионы булып танылган спортчы. Россиянең ат казанган спорт остасы. Көрәшче 2010 елда вакытсыз вафат була. Спортны үстерүгә керткән тырышлыгын бәяләү, үзен искә алу максатыннан ел саен әлеге турнирны уздыру карары кабул ителә. 9 регионнан килгәннәр: Мариев, Чувашия, Ростов шәһәреннән Владимир, шул төбәкләрдән шулай Татарстаннан беренче район. Беренче район түгел, бик күп районнар килгәннәр инде. Турнирның дәрәҗәсе зур инде дип әйтеп үткәрдем. Шуның өчен монда көрәшчеләр дә бик изләп көрәшә катнаша. Аларның осталыклары елдан ел үсә бара. Ярыш 1999-2001 елгы кызлар һәм егетләрне бер келәмгә җыя. Турнир Дуслык спорт сәламәтлек комплексында үтә. Чакырылы кунаклар арасында танылган спортчының тормыш иптәше Илгина белән улы Ратмир да бар. Әтисе үлгәндә малайга нибары 2 ай ярым гына була. Әйтергә кирәк, ярышның финалы һәм җиңүчеләрне бүләкләү 10 декабрьгә билгеләнгән. Гөлия Нигматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Бүген Тольятти шәһәрендә көрәш буенча Россия чемпионаты узачак. Түбән Камалы Ринас Калимуллин 75 килограмм авырлык үлчәвендә Татарстан даны яклаячак. Спортчы бүген юлга кузгалды. Беренче көнне илнең төрле почмагыннан җыелган көрәшчеләрне каршы алып, аларны үлчәү һәм теркәү эшләре башкарылса, иртәгә көрәшчеләр келәмгә чыга. НТР-ның яңалыклар хезмәте хәбәрчеләре Казаннан бүләкләр белән кайтты. Александр Комаров ришвәтчелек турында номинациясендә сюжет өчен беренче урын ала. Тантана Кремльдә уза.
Айгүл Еблонскаяға экология министрлығынан әлеге үлкеде нәтижелі үші үшін мақсус бөлек тапсырыла. Шулай оқ экология темасы бойынша әзірләген видео язма үшін НТР дизайнерінде білгіліп өттілер. Хайрия ошлары, концертлар, спорт ярышлары, Түбән Камада инвалидлар үнкінлігі ұзды. Хәзір шәһәрде һәм районда барлығы 20 мінгә яқын инвалид яши. Шуларның мінгә яқыны балалар. Декада қысаларында олар үшін түрлі шаралар ұзды. Бұлар хақында Лилия Захридинова сюжетінде. Скиткіш шай, бізге мінді қыр әнсірлерін үйретелер, пейғамбарымыздың хадислерін үйретелер, әдәп, әхләк, фиқы, ғақиде фәннәрін үйретелер. Мінді искиткіш оқытушылар, искиткіш мінә тәрбиешілер біздің, бізді мінді шунтин хүрмәтлейдер, искиткіш мінә рәхмәтті бізді тіл біләңіне әйтіп бідірші түгір. Фәнияпаның үн көзі көрме, сулы ісі дүнияның 10%-ын ғына шамалый. Ләкин хатын-қыз бірішме кересінші тұрмышқа шатлана, намаз оқи, дин дәрісләріне йөри. Аллаһ Тәгалә әйтә, «Эй иман китергән бәндәләр, дөреслектә хәмер, алкоголь, акылын каплый, акылын томанлаштыра». Биредә барлыгы 40-тан артык кунак җыелган. Алар сукырлар һәм начар күрүчеләр җәмгыяте әгъзалары. Бу бинага әлеге кешеләр еш килә. Атнага бер мәртәбә алар өчен махсус дин дәресләре оештырыла. Бүген исә биредә хәйрия ашы уздырыла. Инвалидлар 10 көнлегенә без үзебезчә балалар белән дә, укучы балалар белән дә һәм өлкәннәр белән дә төрле чаралар үткәрүне планлаштырдык. Менә бүген шул чараларның берсе ул безнең бик начар күрүчеләр һәм бөтенләй күрмәүчеләр өчен без хәйрия ашы үткәрәбез. Һәм монда инде күрәсез вагыз сөйләнә. Сәлимҗан хәзрәтне барысы да игътибар белән тыңлыйлар, һәр сүзен күңелләренә сиңдереп баралар. Сүз уңайыннан бу бүлмәдә төрле милләт һәм дин вәкилләре җыелган. Бүген шулай ук табын җыелар Коръән мәҗлесенә җыйдылар безне. Искиткеч вәгаз булды. Шундый яхшы вәгаз сөйләделәр, чөнки хәзер менә безнең Мәүлид ае бара, пәйгамбәребезнең туган көне 12-нче менә декабр көнендә. Вот менә шуның турында менә бүген сөйләде безгә хәзрәт вәгазләр сөйләде. Күңел тула инде, бик тула күңел. Бик шат менә шушылай итеп безне алаган өчен рәхмәт яусын. Оештырган кешеләргә бик зур рәхмәтле. Гомумән алганда, инвалидлар 10 көнлеге кысаларында шәһәрдә күп кенә чаралар узды. Һәр оешма, уку-укыту йорты, физик мөмкинлекләре шикле булганнарны кунак итте. Шинник спорт комплексында алар өчен ярышлар узды. Йөгерү, өстәл теннисы, армрестлинг кебек спорт төрләрендә, шахмат һәм шашка уеннарында үзен һәркем сынап карый алды. Аларның көчләрен, аларның куәтләрен ничек алар тырышалар, тырмышалар яшәргә. Бүтән ул бүгенге мероприятие шулай ук өйдә утыручы инвалидларны да уятачак дип мин уйлыйм. Түбән Камада шулай ук үзенчәлекле кешеләр өчен бәйрәм концертлары узды. Шуларның берсе йөрәктән йөрәккә фестивале. Бу чара башкалардан аерылып торды. Концертта физик мөмкинлекләре шикле булган кешеләр үзләре дә чыгыш ясады. Әлеге чаралар кемнәр өчен күбрәк кирәк безгә, мәле аларгамы? Мондый игътибар үзенчәлекле кешеләргә елына бер мәртәбә җитәме? Әлеге сорауларга һәр кеше үзе җавап табарга тиеш. Илья Зартинова, Евгений Лызаев, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Кыш бабай почтасына хатлар килә башлады. Исегезгә төшерәм, яңа ел алдыннан Түбән Кама телерадиокомпаниясе балалар өчен конкурс игълан иткән иде. Аның шарты НТР бинасы килеп, күңел түрендә булган хыялларны, теләкләрне язган хатларны әкияте почта тартмасына тапшыру. Гадәти булмаганнарын Кыш бабай үзе сойлап алып, үйгә кунакка киләчәк. Хатлар инде килә башлады. Кыш бабай, кил безгә, мин сине көтәм. Бу хатны кызым үзе язды. Без монда катнашмадык. Чисто монда окилдек кенә аны. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Музыка
Қазанда Құрән оқушылар Татарстанның конкурсының үшіңішілері белгілі. 70 бәйгеші 8 декабрде 2 номинацияда ярыштылар. Құрәні сәңгәтлі етіп оқу һәм яттан сөйләу. Бірінші орынны алушы Әлмәтлі Али Яушев һәм Альберт Сәхәбетдиновқа хожға путевка тапшырылды. Сөз оңайынан конкурста 4 шәһәрдәшебез қатнашқан. Халил Хайбрахманов һәм Илсуяр Кафиятулина 2 орынға ия болса, Фатима Әухәдиева 3 ия болған. Илмир Вафинаға махсус бүләк тапшырылған. Татарстанның фольклор музыкасы дәүләт ансамбле Зәйет Шәйх мирасы фестивалендә катнаша. Ул Гарәп әмирлекләрендә 25 декабрьгә кадәр чыгыш ясаячак. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге коллектив Россиянең Берләшкән Гарәп әмирлекләрендәге тулы вәкаләтле һәм гадәттән тыш хәлләр буенча илчесе Александр Ефимов чакыруы буенча килгән. Фестивальнең уздырылу вакыты Россия белән әмирлек арасында дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуның 45 еллыгына һәм милли көнне бәйрәм итүгә тәңгәл. Сыктывкарда Ашсу бәйгесендә татар өчпочмагы милли ноу-хау номинациясендә тәкъдим ителгән. Коми Республикасында беренче тапкыр уздырылган милли Ашсу бәйгесендә татар кыстыбые да иң яхшы кулинар инновацияләр номинациясендә катнашкан. Бәйгедә барлыгы 12 милли мәдәни җәмгыять үз осталыкларын күрсәткән. Татарлар бәйгегә шулай ук дөгеле итле вак бәлеш һәм шәкшәк тә әзерләгән. Фестиваль нәтиҗәләре буенча милли Ашсулар рецептлар җыентыгын нәшер итү көтелә. Бүгін әмін әшулар, мен Рүстәм Асадулин сізіні білен келесі ұшырашуларға қадар сауылашам. Ялларығыз қайырлы өтсін. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 10 декабрьда Түбән Камада болытлы көн, кар, көндез 7, түнле 9 градусқа кадәр салкын булачак. Атмосфера басымы Төркемеш бағанасының 724 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Җил көньяк-көнбатыштан секундына 7 метр тизлеккә кадәр.